Hayırlı kеш, siz Müslim televideniyesi topşuların qoruysiz жаңалыклар шығарылышы белән студияда мен Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Районда авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү һәм сату буенча уңышлы эшләүче фермерлар шактый. Алар арасында терлекчелек белән шөгыльләнүче, стажлы һәм тәҗрибәле фермер Рәшит Миңнегалиев та бар. Фермер җитештерүне тагын да киңәйтү юнәлешендә эшли. Урыннан Әлфинур Нугманова репортажы. 2012 елда Метрәй авылындагы буш торакларны сатып алып, ит һәм сөт терлекчелеге белән шөгыльләнә Рәшит Миңнегалиев. Бүгенге көндә мөгезләр терлекләрнең баш саны 210-га җиткән. Моңа кадәр малларны шактый искергән 3 торакта асраган ул. Фермер җитештерүне тагын да киңәйтү нияте белән яши. Үз эшен үстерергә теләүче фермерларга ярдәм программасында катнашып, узган ел хөкүмәт грантын тоткан. 18 елына Төзи башладым инде 7 миллион артык грант алдым. Үземнеке 5 миллион артык булырга тиешинде монда. Монда 5 миллионга кирмәде инде, ортак белән кирип бара инде. Бүтән кергән акча шушы фирмага тотыла инде. Минем инде бу фирмага 100 башка савым сыер һәм туган бозауларны инде ат күрмәтеп асрап бару. Бер ел дәвам иткән төзелеш эшләре инде ахырына якынлаша. Бүген эшчеләр түбә ябуны төгәлләп килә. Тирес түгү җайланмасы да, сөт үткәргечләр дә көйләнгән. Автоматлаштырылган сөт суыту җайланмасы сатып алганнар торакның бер башына суыткыч бүлмәдә ясарга планлаштыралар. Алла бирсә, быел кышка кирип китәргә менә. Октябрь айында кирип китәм. Нормаль Шәсәм инде бу барга тиштер дип уйлыйм инде 110 башка салган 114 баш сыя инде маңа. Савым сыерларын быел 110 башка җиткереп киргәй. Фермер торак төзелеше белән генә шикләнмәгән. Аның янәшәсендә генә җәйге лагерь эшләнгән. Терлекләр өчен карда да төзегәннәр, яңгырда ышыклану өчен навес ясаганнар. Әйтергә кирәк, кышка чорга җитәрлек азык запасы белән керәләр. Фермер хуҗалыгында җәйге сөт муллыгы чорында көн саен 800 литрдан артык сөт җитештерегәннәр. Sütünün beyesi yok alfiner. Ol bana 13'e kadar düşüp eteyim. Jeykinde 13'e kadar düşüp. 9 bile zor etken yıllar buldu. Bana küçükke 20'ye götürüp barırlar. Bu beye tügül beyt. 25 son bana salgın soğuk. Şişeli salgın soğuk. Bu min bana ekmek ne alabız? Bana 11-12'den alabız. Bugün günde. Bir şeyine bir rolanını alam. 1200'den aldım baltar. Bana bir yıl menden üzüm taşıp, üzüm jiysam ona inansında, üzüm jiyam kişilerde. Benim 1 hektar yerimde yok. Авырлыклардан курыкмый Рәшит Миңнегалиев. Көндәлек проблемаларны хәл итә, җитештерүне киңәйтүне күздә тотып, алга карап эшли. Әлфинур Нугманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада ил күләм Яшел Россия акциясы узды. Акция тирә-юньнең торышын яхшырту һәм халыкның экологик культура дәрәҗәсен күтәрү максатында оештырылды. Экологик көмәгә мөслимләр дә актив кушылды. Агач утырту узган шимбәдә дә дәвам итте. 5 октябрь көнне республика күләм агач утырту акциясында оешма предприятие хезмәткәрләре белән бергә өлкәннәр дә актив катнашты. Ветераннар һәм имамнар Мөслимнең Нур мәчете янында агачлар утыртты. Менә без бүген пенсионерлар җыелышып чыктык. Бу мероприятиегә менә монда 20-дән артык кеше катнашты. Без 100ләп агач утырттык бүген. Үсентеләр бик матур. Районыбыз шулай ук матур. Урамнарыбызда агачлар матур, яңа агачлар үсеп утыра. Әгәр дә мөмкинлек була икән, менә утырткан агачларыбызга су сибеп, үзебез утырткан агачлар дип сөенә карап йөрербез. Менә Пушкин урамында утыра жүкәләр. Рәкыя би сөйләдердә без аны ил хәрничә елга икән точно әйтәм мин, шул yerda утырган жүкәләр һәм үсеп утыра. Бүген 20-дән артык пенсионер төрле организациялардан бик теләп катнашалар. 100 төптән артык агач утырттык. Инде ул агачлар киләчәктә мотор булып үсеп, киләчәк буынга, яшьләргә моторлык биреп торсын. Менә без мөхтәсибәттән чыктык, агачлар утыртырга. Мөслимебез мотор булсын өчен дип, инде Аллаһ Тәала аның исеме бер Әл-Җамил бар, мотор дип. Анда без дә мотор булырга тиешбез. Агачларны утыртып, инде аның файдасы бик күп. Аграр Көллият Хафизов урамында Мөслим урта мәктәбе иске базар каршында. Газ хезмәте Гагарин урамында агачлар утыртты. Монда безнең 8-нче, 9-нчы класс укучылары. Бүген агач утыртабыз, юкә, тополь агачлары. Укучылар теләп эшли. Бу агачлар
үсіп кетсенler, біз арқайында әр вақыт уход жасарбыз, су сыйып тұрбыз. Мүслим районы газ участок ұйышмасынан мына бүгін ішке келдік. Ағаш отырттырға өзіміздің Гагарин урамына келешекте де шушы ағашларыбыз келешек буынға мотор болып үзләренең җимешләрен бирсеннәр. Бу көнне районның барлык оешма предприятиеларда активлык күрсәтте. Кемдер агач куаклар утыртты, икенчеләре җир тигезләде, балчык таратты. Матур көннең кадерен белеп эшләде мөслимлеләр. Һәркемнең үз агачы булырга тиештер ул. Бу фикерне агач утырткан өлкәннәр дә әйтте. Үзеңнеке дип тәрбияләү гел икенче булыр иде. Үсенте бит ул сабый бала кебек, аңа даими игътибар ярату кирәк. Бүген куйган хезмәтебез нәтиҗәле булсын дисәк, агач куакларны тәрбияләп торырга онытмыйк. Үзебезнеке дип карыйк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә мөселманнар артканнан арта бара, авылларда бер-бер артлы мәчетләр калка. Дин гыйлеме алу өчен тулы мөмкинлекләр бар. Шәригать кануннарын саклап яшәү зарарлыгы да арта. Хәләл ризык белән туклануга, хәләл мәҗлесләр үткәрүгә өстенлек бирүчеләр күбәя. Халыкның соравын истә тотып җирлегебездә хәләл үзәк төзелә. Теманы Әлфинур Ногманова дәвам итә. Район үзәгендә 3 мәчет эшли бүген. Бу җәйдә Җәмигъ мәчетенә якын гына урында тагын бик күркәм бина Мөслим хәләл үзәге төзелеше башланды. Бу хәләл үзәк ни өчен кирәк дигән сорау да туарга мөмкин. Бүгенге көндә безнең мөселманнарыбыз инде әлхәмдүлилләх мөслимдә күбәйгәннән күбәя. Шуның өчен инде монда хәләл ризык, хәләл мәҗлесләр үткәрү, хәләл эшләрне эшләү, инде изге ниятләр белән менә шушы үзәкне төзү алга килеп басты. Мөхтәсиб сүзләренә караганда, хәләл үзәк төзелеше дин кардәшләребез һәм эшмәкәрләр булышлыгы белән алып барыла. Хәләл азык-төлек сатыла торган магазины була. Аннары соң анда гостиницасы, хәләл кафесі, конференц зал була, җыелышлар үткәрү өчен, никахлар үткәрү өчен. Төзүчеләр бинаны киләсе елның җәй урталарына файдалануга тапшырырга ниятли. Бүген көндә без түбә ябабыз. Түбәне Алла берсә, көн берсә инде бер 3 көндә бетерергә ниятлибез. Мөселманнарны шунда җыеп торырлык бина булсын дип өметләнеп яшибез. Шунысын да әйтергә кирәк. Моннан 5 ел элек Ярчаллыда ачылган хәләл сәүдә комплексын исәпләмәгәндә, мондый үзәкләр әлегә республикада юк. Мөслим хәләл үзәге бу яктан караганда да әһәмиятле булачак. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Салымнарыңны түлә һәм тыныч йокла диләр. 1 декабрьдә салым җыю вакыты чыга. Әлеге датага кадәр милек, җир һәм транспорт өчен салымнарны түләргә кирәк. Район буенча салымнар җыюның торышы, бу өлкәдәге проблемалар аларны хәл итү буенча киңәшмә узды. Аны район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов алып барды. Авыл башлыкларына салым җыюны тизләтү бурычы куелды. Район эчке эшләр бүлеге 9 айлык эшчәнлегендә йомгак ясады. Киңәшмәдә район прокуроры орынбасары Рамил Мөхсинов, Мировой суд судьясы Бриллиант Ханнанова да катнашты. Район эчке эшләр бүлегенең штаб җитәкчесе Илдар Памбетов 9 ай эчендә ачыкланган җинаятлар һәм хокук бозулар турында сөйләде. Эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Гатауллин кайбер юнәлешләрдә күрсәткечләребез яхшырса да, эшләребез күп әле диде. Рамил Мөхсинов һәм Бриллиант Ханнанова да үз фикер тәкъдимнәрен җиткерделәр. Дәвам итәбез. Халыкара укытучылар көне уңаеннан район мәдәният йортында бәйрәм тантанасы үтте. Хөрмәтләүләргә, бүләкләргә бай бәйрәмне безнең иҗат төркемендә тамаша кылды. Укытучылар көненнән Әлфинур Ногманова репортажы. Район башлыгы Рамил Муллин укытучыларны һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләп, барлык мөслимлеләр исеменнән олы рәхмәтләрен җиткерде. Без сезнең белән укыту түгел, шушы мөслимизне матур итеп ясадык. Шуңа күрә миндә тагын бер тапкыр шушы трибуннан бик зур рәхмәт әйтәм килә шушы хезмәтегез өчен дә. Чыннан да барлык эшләгән эшебез үзебез өчен ихлас күңелдән шушы рәхмәтләрне җиткереп алсагыз иде, һәм киләчәгегез һәр вакытта матур булсын. Рәхмәт сезгә. Рамил Муллин яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә аеруча зур уңышларга ирешкән укытучыларга район башлыгының мактау грамотасын, рәхмәт хатын тапшырды. Беренче укытучысы Мөнирә Сөләймановага чәчәк букетлары бүләк итте. Ул көнне укытучылар адресына бик күп җылы теләкләр, матур сүзләр әйтелде.
Мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Зимедов район педагогларын тәбрикләгәннән соң гомерен мәгариф системасына багышлаган әнисенә һәм класс җитәкчесенә чәчәк гөлләмәләре бүләк итте. Бер төркем укытучы һәм тәрбияче Татарстан Республикасы фән һәм мәгариф министрлыгының мактау грамотасын алды. Бик зур бәйрәм безнең өчен, бик теләп, бик дулкынланып киләбез. Без бик шат, шулай безне зурлаганнары, хөрмәтләгәннәр өчен. Я хочу поздравить всех учителей, пожелать им здоровья, семейного благополучия, чтобы нашими детьми уж пожелать им удачи. Мөслим гимназиясының физика укытучысы Зөлфира Саяхова мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнде. 2019 елда мәгариф хезмәткәрләре арасында үткән конкурсларның республика һәм район туры җиңүчеләре аерым хөрмәтләнде. Район мәгариф идарәсенең мактау грамотасына лаек булучылар да шактый иде. Хөрмәтләүләр балалар һәм район мәдәният хезмәткәрләренең концерт номерлары белән үрелеп барды. Үземнең гомеремне багышладым шушы балалар белән эшләүдә, бик яратып эшләдем. Тагын бер кат миңа шушы тормыш юлымны яңадан сөйләсә булса, мин һичшиксез шушы һөнәремне сайлар идем. Мин бүген зур, чиксез бәхетле. Хөкүмәт тарафыннан минем хезмәтемне күреп, бик зур бәя бирделәр. Мин бик шат, бик күңелле үтте бәйрәм. Әлфинар Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимнең кооператив Вахитов һәм Пушкин урамнарындагы күп фатирлы йортлар ишегалларында узган шимбәдә бәйрәм гөрләде. Бәйрәм өлкәннәр 10 көнлек кысаларында оештырылды. Мөслимләр рәхәтләнеп күңел ачты, коймак һәм башка тәм-том белән суйланды. Район үзешчәннәренең дәртле җырлары һәм биюләре бәйрәмгә тагын бер ям өстәде. Бәйрәмнән Лилия Шәймиева репортажы. Халыкны бергә туплау, бер-береңнең хәлен белү, бергә аралашу максатын күздә тоткан мондый бәйрәмнәр җирлегебездә еш үткәрелә. Кооператив урамындагы чара аеруча матур оештырылу белән аерылып торды. Әлеге йортларда яшәүчеләр үзләре дә бәйрәмгә буш чыкмаганнар иде. Бу менә без җыелган ишегалды. Актив ишегалды дип атала. Теге якта өйнең тыягында тихи дип атала торган ишегалды. Күбебез ул якта пенсионерлар. Һәрбер бәйрәмгә шулай сөенеп киләбез инде. Алхамдулилlah, шөкер, корттар бәйрәменә җыелды. Бик матур итеп әзерләгәннәр. Бик Аллаһны хөрмәт иткән өчен бик зур рәхмәт. Бик матур өстәлләр. Менә шулай еллар тыныч булсын, сугышлар чыкмасын. Киләсе елларга да безгә шулай матур иттереп өстәлләр әзерләргә яхшы битсен. Концерт куялар, шәйләр белән сыйлыйлар, тәмле итеп сөйләшәләр. Корреспондентларыбыз матур сөйләшә, концертларыбыз матур була. Шулай рәхәт матур җирдә яшәйбез. Нигә әллә качан булмады икән бу тормыш дибез. 1 октябрь безнең өчен бик көчле бәйрәм ул. Алда көннәргә дә шулай җитәкчеләр менә шулай әйбәт кенә иттереп, оештырып, шулай бәйрәм ясасыннар ие. Вахитов урамында күп фатирлы йорт ишегалында узган бәйрәмдә халык башта беренчәрәк генә күренсә дә, соңрак ярыйсы гына җыелдылар. Халыкның азлыгын яңа салынган йортларда яшәүчеләр саны аз булу белән аңлаттылар. Коймак пешә торды, мәдәният хезмәткәрләре халыкның күңелен ача торды. Бик зур рәхмәт. Бик күңелле булды, бик ризыклар тәмле булды. Шул матур бәйрәмне оештыручыларга бик зур рәхмәт. Улларны онытмаганыгыз өчен Аллаһ сезгә разый булсын. Аллаһына рәхмәт диюз. Әйбәт итеп торганнар икән. Мең рәхмәтләр әйтәм. Барлыкка да сәламәтлек, тынычлык, именлек, ялларга именлек биреп, икезен җаның рәхәтен яшәргә яссын Ходаем. Бик матур бәйрәм оештыргансыз, рәхмәт без улларга. Бик күңелле, кыймаклары бик тәмле. Әле мондай бәйрәмнең булганы юк иде безнең ишек алдында. Бик матур, бик күңелле, бик ошады. Мин бу ишек алдында беренче, икенче елымны гына яшим. Мондый бәйрәмнәрне күргәнем юк иде. Бик зур рәхмәт өлкәннәр шулай хөрмәт иткәне өчен. Моны оештырган бөтен барлык хезмәт бөтен кешеләргә, район җитәкчелегенә бик зур рәхмәт әйтәм. Вахитов ишек алдындагы бәйрәмгә мәктәптән кайтучы укучылар да кушылгач аеруча күңелле булды. Вахитовлар үз эшчәннәргә кушылып җырлады, биеде, Кояшкай балалар бакчасы кызлары пешергән коймаклардан авыз итте. Өлкәннәргә аралашу аеруча кирәк. Бәйрәмнәрдә күңел сөенә. Өлкәннәрнең йөзләрендә канәгать елмаю балкый, тирән рәхмәт хисләре чагыла. Мондый чаралар өлкәннәр 10 көнлегендә генә түгел, ел әйләнәсе дәвам итсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Кортлар һәм инвалидлар йорты да кунаклар кабул итте. Кортлар йортында тәрбияләнүчеләрне район хакимияте һәм җаваплы служба вәкилләре тәбрикләде. Өлкәннәр өчен концерт программасы да тәкъдим ителде. Өлкәннәр 10 көнлек кысаларында узган бәйрәмне Кортлар һәм инвалидлар йорты директоры Гөлнар Шакирянова алып барды. Өлкәннәрне иң элек башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова котлады. Көздән шушы матур мәлендә бүген инде без ихлас сезне өлкәннәр көне белән өлкәннәр декадасы белән яшәп бергәләп килдек сезне ихластан котларга. Сезгә менә шушы көндә барыгызга да исәнлек, саулык булсын. Шушы көннәрдә 95 яшьлек юбилейын билгеләп үткән Фәрида Таҗиевага Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның котлауы тапшырылды. Марина ханым юбилярның иңнәренә җылы шәл салды һәм чәчәкләр бүләк итте. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов та өлкәннәргә тәбрикләүләрен җиткерде. Барыгызны да район ветераннар советы исеменнән өлкәннәр декадасы өлкәннәр көне белән тәбрик итәм. Сезгә саулык, сәламәтлек. Трин күңелләргә сарвакта шат булсын, бирешмәгез, партаймагыз. Өлкәннәр иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтановның социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Фатхуллинаның да тәбрикләүләрен кабул итте. Ихлас күңелдән бер-бер белән очрашу һәр кайсы эшендә бәйрәм була иде. Шуңа күрә яңа кешеләр өчен шуны әйтәсебез килә инде. Бу юкмыйча, удара дус, тату, мату итеп яшәргә насип булсын сезгә. Ни хәл итәсең? Bütün kişiye de bir türlü yazmış doğru kimi kimlergedir münasebet hükümet tutulan şartlarından faydalanıp farklı günlerin şuşunda ötkerge doğru gele. Казан кунагы Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле администраторы Хайдар Сафин баянда халык көйләрен уйнады. Апа-абилар бу минутларда яшьлекләрен хәтерләрендә яңартты кебек. Өлкәннәрне бу көнне сүнмәс дәрт кул булышчаннары да сәламләде. Миргазиз Муллин, Зульфия Булатова яшьләрчә җитезлек белән татар биюен башкардылар. Фиразия Серварова, Карим Батыршин, Мисхат Бурханов, Лилия Усманова моңлы җырларын бүләк итте. 4 yaşta paralar keldiler. Bek zor rahmetlerden. Balay. Çocuk bağlar keldiler. Kovalaklıkı bir tane. Kovalak başı. Balası barşada. Bek zor rahmet. Спасибо большое за то, что вы нас уважаете, жалеете, приходите и доставляете радость. Хоть маленькую, хоть час. А нам этого хватит надолго-надолго. Кортлар йортында тәрбияләнүче өлкәннәр кунакларга рәхмәтләрен җиткерде. Бәйрәм чәй табыны артында дәвам итте. Нурия Низамова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Киләсе елда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын бәйрәм итәбез. Бүген җирлегебездә 7 сугыш ветераны яши, шуларның берсе. Мөслим авылында яшәүче Хәйретдин Мөхәммәтов турында алдагы сюжетта. Быел 95 яшьлек юбилейын бәйрәм иткән Хәйретдин ага Мөхәммәтов ил азатлыгы өчен көрәшкә 1942 елда китә. Күпләрнең җилегенә үткән Суслангер лагерының филиалы булган Малая Пургада башлана аның хәрби хезмәт юлы. Шушының шақлы кәбістә жафрағы булса ашта, шул жарайлар енді. Шунда интектіріп бірден бір күнні комиссия келді. 7 километр мен дежурный етіп қалдырғанлар екен 7 километр дайы үшіпні полі. Шунда құм көтертіп, құмнан жасалған гранат, Остр противага кигетеп шунда интектиреп апаралар. Сугышчыларны вагоннарга төяп Мурманск шәһәренә алып китәләр. Россиянең төньяк капкасы саналган шәһәрдә суднолар төзү һәм ремонтлау эшләре башкарыла. Бөек Ватан сугышы чорында союздаш республикалардан илгә җибәрелгән йөкләр шушы порт аша үтә. Шуңа күрә аның стратегик әһәмияте гаять зур була. Хәйретдин Мөхәммәтов шәһәрне душманнан саклауда катнаша. Фашистлар һавадан шәһәргә гел һөҗүм итеп тора. Порт тирәсенә үзләренә якынрак килгән корабльләрне эзләп табучы магнитлы миналар җибәрә. Совет солдатлары әнә шул миналарга ире калибрлы пулеметлардан атып шартлатырга тиеш булалар. Шәһәрне һава һөҗүменнән дә саклыйлар. Дөнья селкенеп тора инде ул таш өстендә Мурманск. Анда алай-булай безнең басып йөри торган җир юк. Таш шатнап торган. Өстә ат качты, мине пулеметчик итеп билгеләделәр. Тыныш көне ул без һаманда шул эзләнүдә инде килеп чыкты бер самолет. Менә ашкандалар шикелле китми инде, менә әйләнә, менә кил.
командиры миңа айтты, свет дейді, бәріп түсіргі. Ес, свет. Менің недер енді білгенлік ма, или шулай тұр келді ме? Дырылтатуым болды. Ұрталай ғана edellerinde samalı. Сугыштан соң да тиз генә туган якларына кайта алмый Хайретдин Мөхәммәдов. Төньякка күчерү буенча хезмәт итә. Шулай итеп, аның хәрби хезмәт юлы 8 елга сузыла. Фронтовик тыныч тормышта берничә ел Үрәзмәт мәктәбендә бухгалтер булып эшли. Казанда 2 еллык мәктәптә агроном белгечлеге алганнан соң колхозда агроном булып эшли. 22-нче партсъезд исемендәге колхозны җитәкли, Үрәзмәттә авыл советы рәисе булып эшли. Кайда гына хезмәт куйса да, бүтән барлыгын, җанын тәнен биреп эшли ул. Тырыш, дисциплиналы була, вазифасын намус белән үти. Җиткерелгән план заданияләрнең үзелүенә юл куймый. Кешеләр арасында абруе зур була Хайретдин абыйның. Хәләле Хәкимә апа белән 3 ул бер кыз тәрбияләп, аларга белем һәм һөнәр үзләштерүдә ярдәм итәләр. Утны суны кичкән фронтовик Хайретдин агага Ходай Тәгалә аныклар һәм аларның балаларын сөю бәхетен дә бирде. Ветеран күптән инде улы Мисхәт һәм килене Илмира тәрбиясендә Мөслимдә яши. Бүгенге бәхетле тормышыбыз хакына япь-яшь килеш утлар, сулар кичкән ветеранның йөрәге сугышлар булмасын яңадан дип тибә. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә бергенәй хаталы авыл барлыгын белә идегезме? Үрнәк авылындагы бердән-бер хуҗалыкта ялгыз ир-ат тормыш көтә. Аның тормыш көнкүреше белән Лилия Шәймиева танышып кайтты. Үрнәк авылында гомер итүче Володя Куянов авылның бердән-бер кешесе. Бер хуҗалыклы авылда гомер кичерүче 70 яшьлек райондашыбызның 50дән артык куяны, тавык чебешләре дә бар. Авылга табигый газ килмәгән, су кермәгән. Бер нинди уңайлыклары булмаган авылын, туган йортын бар йөрәге белән ярата үзе. Шуңа район үзәгенә яки башка авылга күченү турында уйламый да. Эшләрдән читтә менә яшәү ничек сезгә? Бер үзегез генә. Өйрәндем бугай инде башта чистенрәк ие, ничек Тершалдан кайткач 96-да. Аннан соң менә 2006-да әнине озаткач инде үзем генә калдым инде 2006 елдан. Менә яз көне семья кайта инде, хатынмын да көзгә кадәр. Метре ул җирлегенә караган Үрнәк авылы җирлектән 22 километр читтә урнашкан. Володя абыйның урман эчендә утырган агач йорты серле әкият илендәге кебек. Әйләнә тирәсен каен агачлар уратып алган ихатаны Тайси исемле эт саклый. Володька абый инде безнең күп еллар инде Үрнәк авылында гомер итә инде. Ул инде үзенең хуҗалыгын үз кешеләре белән алып барып, язында, шында, җәендә шушы авылда тормыш кыла. Аның инде хуҗалыгында уяннар, кош-корттар. Райондашыбызның тормыш иптәше улы, килене, оныгы бар. Тормыш иптәше Лутфия апа җәйгелеккә авылга кайтса да, көз азагында шәһәргә китеп бара. Володя абыйның үзенә эш тапмый калган көне юк. Техас мотоблогына арба тагып, куяннарына пешәнен, өйгә ягарга утынын алып кайта. Шул ук җайланма белән бакчасын да сөрә, бәрәңгесен дә утырта. Яз көне алабыз инде. Роллерны чебешләр алабыз, үрдәк алабыз. Куян тотабыз инде. Миннән башка берәүдә яшәмәй бугай инде хәзер. Күлке инде, күлке. Уллар китеп бардылар инде читкә, икенче җиргә, яшьләр чаллыга киттеләр. Авылда мин дә китсәм, картадан бу авыл бөтенләй юкка чыгачак ди Володя абый. Үзе туып үскән нигезне, балачагы үткән ишек алдын, яшьлек сукмаклары салынган урамны ташлап китү мөмкин түгел ди ул. Һәр кеше туган туфрагын, туган җирен яратырга тиеш ди Володя абый. Патриотлык хисе шул дәрәҗәдә көчле булган. Эшчән һәм сабыр райондашыбыз Үрнәк авылының бердән-бер кешесе генә түгел, чын мәгънәсендә авылның сакчысы да. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр мөмкинлеге күңел ачу чараларына гына түгел, спорт бәйгеләренә дә бай. Өлкәннәр аларда бик теләп катнаша. Мизгел яшьләр үзәгендә үткән шахмат шашка турнирында да өлкәннәребез сынатмадылар. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Гомерләре буе шахмат уйнаган кешеләр олыгайгач та камил акылларын, ачык зиһенен югалтмыйлар диләр. Бу чыннан да шулай икән. Шашка һәм шахмат ярышларында һәр вакыт актив катнашучы Кузьма Иванов, Рөстәм Нуриев, Валерий Давлетбердин кебек өлкәннәребезгә сокланмый мөмкин түгел. Шахматны уйный только комбинация белә торган кешеләр белән уйный беләләр. Шахматта кем любой ситуациядан шахматта чыгалашыл. Чөнки монда шахматта искиткеч ходлар бетмәле түгел. Я ведь не только в шахматы играю, а в шашки.
я и плаваю. В Казани в каком году я первое место взяла по плаванию. Это мое хобби. Просто меня влечет. И когда я хожу вот на эти соревнования, я возраст свой забываю. Ярышларда 2 дистәгә якын өлкәннәребез катнашты. Ярышларга спорт мәктәбе тренеры Наил Хаматуллин җитәкчелек итте. Гомуми нәтиҗәләр буенча шашка уенында хатын-кызлар арасында 1нче урынга Галия Вагызова лаек булды. 2нче һәм 3нче урыннарны Луиза Нуриева һәм Надежда Утябаева бүлештеләр. Шахмат уенында 1нче урын Валерий Давлетбердинга бирелде. 2нче урында Рөстәм Нуриев, 3нче урында Кузьма Иванов. Барлык җиңүчеләргә дә мәдәни һәм спорт чаралар дирекциясенең мактау грамоталары һәм медальләре тапшырылды. Фәридә Ганкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Римма Авзалова сіздің білен сау болашам. Исән-емин болыңыз, һәм бізден айырылмағыз. Октябрьдә Татарстан аналог телевидениесеннән цифрлыга күчә. Цифрга кушылганнан соң тамашачылар 20 федераль каналны югары сыйфатта бушлай карый алачак. Ә менә җирле телеканаллар өзелергә мөмкин. Бу телевизорлары шәхси антенна яисә коллектив кабул итү антенналарына кушылучы Татарстанлыларга кагыла. Республика каналларын спутник яисә кабель телевидениесе аша караучыларга бу үзгәрешләр кагылмый. Алар федераль һәм җирле каналларны телевизорларын махсус көйләмичә гадәттәге кнопкаларда карый алачак. Яраткан каналларны карауда проблемалар булмасын өчен белгечләр хәзердән үк спутник яисә кабель телевидениесенә кушылырга киңәш итә. Это Антон, он фрилансер, официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей? И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. А остались вопросы? Приходи в фонд поддержки предпринимательства в Казани или к нашему представителю в каждом районе республики. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Эх, яңа машина аласы килә. Акчасын гына ничек җыясы? Көтмә, көтәргә кирәкми. Бәлки ришвәт алыргадыр. Моның өчен бит төрмәгә ябачаклар. Тукта, хәтта уйларга да кирәкми. Ришвәтне бирүчене дә шулай ук җәзага тартачаклар. Дөрес юл бары бер генә. Намус белән эш итү юлын сайла. Интернет-магазин «Тепло всем-24» реализует газовые котлы марки «Селтик» и «Ринай» без переплат от 2400 рублей в месяц. Телефон 8 800 201 0707. Так случается, что два человека выбирают друг друга и свою судьбу. Свадебные кадры – это умение работать с людьми, правильно раскрывая эмоции и чувства перед камерой. Каждую минуту и каждый час своей жизни мы думаем о том, какой шаг сделать правильным. И я выбрал самозанятость. Сделай и ты свой выбор.